Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Алданған әлмәтлеләр саны орта. Әлмәт умартачылары ни боршый? Театрда Тассырның халык артисты Ләлә Садыйкованы искә алдылар. Тапшыруыбызны оператив хезмәтләрдән алынган хәбәрләрдән башлыйбыз. 24 январда кичке 16 сәгатьтә Әлмәт районының Тайсуган авылында мунча янган. Бу хакта Әлмәт муниципаль районы буенча күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге хәбәр итә. Янгынның гомуми мәйданы 30 квадрат метр тәшкил итә. Янгынның сәбәбе ачыклана. Бушлайсыр тышкан тузагында гына алданған гражданнар Әлмәт полициясына мөрәҗәгать итүләрен дәвам итә. Җайлы акча эшләргә теләгән Әлмәтле финанс югалтулар кичерә. Китерелгән зыян 500 мең сумга якын тәшкил иткән. Эш башлаучы инвестор Әлмәттән 427 мең сумлык яңа кредит белән кала. Өстәмә хезмәт хакы турында белдерүен, кайда һәм ничек табуын 27 яшьлек хатын-кыз инде хәтерләми дә. 14 январда аңа шалтыратып, акча эшли башларга тәкъдим итәләр. Аңа сатылган акцияләрдән табышның 80% күчерергә вәгъдә бирәләр. Шул ук көнне ул 1000 сум күләмендә беренче кертемен сала. Тик шунда ук кире уйлый һәм акчасын кире кайтарырга карар кыла. Кире кайтару өчен өстәмә $150 кертергә кирәк була. Гариза бирүче тагын 9800 сум кертә, әмма аферистларны бу сумма канәгатьләндермәгән. Мошенниклар аңа хезмәттәшлеген туктатмаска өнди һәм төрле суммага 3 кредит рәсмиләштерергә күндерә. Нәтиҗәдә хатын 426733 сумлык берничә займ рәсмиләштерә һәм мошенникларның счетына күчерергә өлгерә. Теләгән 1000 сумын кире кайтара алмый. Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 маддәсенең 3-нче өлеше буенча җинаять эше кузгату турында мәсьәлә хәл ителә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең матбугат хезмәте материаллары буенча Олия Байрамалова яңалыклар вакыты Лучше Әлмәт телекомпаниясе. Дәвам итәбез. Әлмәт районы умартачылары үзләрен борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләште. Башкарма комитетында узган очрашуда көнүзәк мәсьәләләр генә күтәрелеп калмады. Киләчәккә планнар да билгеләнде. Әлмәт районы умартачыларының уртага салып сөйләшер сүзләре күп. Сезон башында бер төрле бурычлар хәл итәр өчен җыелсалар, кышын уртак планнар берләштерә аларны. Бу очрашуга умартачылар, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләре, авыл җирлекләре башлыклары килде. Идарә начальнигы Фәнис Шәрәфиев белдергәнчә, бүген Әлмәт районында 314 умарталык теркәлгән. Шуларның 310-ы шәхси хуҗалыкларныкы. Бу барлыгы 5130 умарта дигән сүз. Пчеловоды, которые имеют пасеки, но, так скажем, они не стараются показать себя. Это, к сожалению, в этом ничего нету страшного, конечно, но почему-то многие пасечники, так скажем, не хотят показывать свою деятельность. Әлбәттә, беренче чиратта һәр умартачыны үз умарталыгы борчый. Кортлар исән булып табыш китерсен өчен авыл хуҗалыгы мәйданнарының дөрес эшкәртелүе кирәк. Корткычларга каршы кулланылган химикатлар бөҗәкләрнең үлеменә китерә ала. Авыл хуҗалыгы холдинглары да бал кортларсыз табышка эшли алмаска мөмкин. Табигать кануннары буенча нәкъ менә бал кортлары серкләндерүче ролен үти. 2019 елда Татарстанда 20 меңгә якын умарта гаиләсе һәлак булган. Бу бал җитештерүдә зур югалту. Андый хәл кабатланмасын өчен умартачылар һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләренә яңа куркынычсызлык кагыйдәләре тәкъдим ителде. Әлбәттә, бүген зур умарталык тоту ул әле олы җаваплылык та. Дәүләттәге кануннар буенча һәр районның үз паспорты, теркәлү номеры булу шарт. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт театрының арт мәйданчыгында очрашулар дәвам итә. Бу юлы театр коллективы һәм иҗат сөючеләр Ләлә Садыйкованы искә алды. Легендар шәхес булган Ләлә ханымның тууына 95 ел тулу уңаеннан мин әле дә сезгә дәшәм дип исемләнгән кичәне безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Мин туганчы, мин уйлыйсы уйлар һаваларда очып йөргәндер. Гөлләр моңын, җилләр моңын беләм. Бу дөньяда мин дә бердән-бер. Мин әле дә сезгә дәшәм. Тайсырның халык артисты озак еллар театрда иҗат иткән легендар шәхесне искә алу кичәсе әнә шулай атала. Ләлә Махьян кызы Садыкова хакында театр белгече Дания Гыймранова булай дип яза. Ялкынлы, дәртле актриса буларак Ләлә Садыкова театр сәхнәсендә тирән психологизм белән сугарылган зур масштаблы образлар иҗат итеп, истә калырлык шактый рольләр башкара. Аның ирекле, нык ихтияр көченә ия, дәртле, гайрәтле героинялары эчке һәм тышкы матурлыклары ягыннан кабатланмас, колоритлы булулары белән аерылып тора. Искә алу кичәсендә Ләлә Садыкованың иҗатын якын иткән театр артистлары шулай ук аның белән таныш булган тамашачылар катнашты. Мин аның басысын карадым. Шуннан да көч, энергия тулышып тора торган тавыш. Әҗренә гашык булып басканнарга
Телеграм бағанасы. Соңғы очрашуда Фирузе, Тальян маңында Тәнзиле, Кондыр буенда Фәриде, Ташкыннарда Ойсылу, Анам кырында Жир Анам, иске йорт кешеләрендә шәхсәнең һәм башка рольләре Ләлә Махиян кызын тамашачының сөекле артисты итә. Ул вакыттагы премьераларда тамашачы өчен генә түгел, артистлар өчен дә зур бәйрәм буларак истә калган. Алар белән утыру, сөйләшү шул кадәр ниндидер зур күтәренке бәйрәм рухы була иде ки, ул менә шулай истә калган, менә шулай өстәлгә артына утырган шулар искә төште. Ләлә Садыкова белән бергә иҗат иткән Камил Вәлиев, Луиза Султанова, Роза Салихова, Рафик Таһиров, Асия Харисова аның турында истәлекләр белән уртаклашты. Актрисаның аудиоязмада сакланган җырларын Татарстан радиосы архивында сакланган Очрашырбыз Гөлсулу, Яшьлегем җүләрлегем, Яшьлегем гүзәллегем спектакльләренә өзекләр ишетергә мөмкин булды. Рәдифә Нугманова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай төбәкне өйрәнү музейында РСФСРның һәм Татарстанның халык артисты Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Нәҗибә Ихсанованың тууына 85 ел тулуга багышланган чара узды. Кичәдә Ознакай халык театры коллективы шәһәрнең 7нче урта гомуми белем бирү мәктәбе укучылары катнашты. Музей хезмәткәрләре кунакларны олуг артистның тормыш юлы һәм иҗади юлы белән, шулай ук театрга багышланган композиция белән таныштырды. Таныш булыйк әле. Менә бу безнең, мин әйтеп киткән, Яңа Ташлыяр авылындагы Нәҗибә апаның туган йорты. Ихсанова Нәҗибә Гыймадел-Ислам кызы 1938 елның 25 гыйнварында Ознакай районы Яңа Ташлыяр авылында туа. Авылдашы шулай ук танылган булачак Камал театры артисты Әсәр Шакиров белән Буралы мәктәбендә укыйлар. Шалпы урта мәктәбен тәмамлаганнан соң Мәскәүнең Щепкин исемендәге югары театр училищесында белем алалар. Ознакай төбәкне өйрәнү музейында бүгенге көндә Нәҗибә Ихсанова иҗатына багышланган почмак булдырылган. Игътибар белән карасак, биредә Нәҗибә Ихсанова һәм Әсхәр Шакировларның сәхнә киемнәре дә куелган. Ә инде менә бу алъяпкычны Нәҗибә Ихсанова үз куллары белән чиккән. Нәҗибә Ихсанованың 1999 елга кадәр башкарган йөзләп роле бар. Кайсы гына хатын-кыз ролен ачып бирмәсен, һәрберсендә бер катлылык, акыллылык, үзенчәлек ярылып ята. Безнең 25 гыйнвар көнне Нәҗибә апа Ихсанованың 85 яшьлек туган көне булыр иде, әгәр дә исән булса. Без инде Нәҗибә апаны да, Әсәр абыйны да ел сайын хөрмәтләп искә алабыз, һәм менә бүгенге чарабыз да театрда үткән гомер дип атала. Нәҗибә Ихсанованың 85 яшьлек туган көне уңаеннан билгеләп үтелә. Ознакай халык театры режиссеры Гөлсинә Җамалиева үз чыгышында театр коллективы төрле елларда репертуар белән таныштырып узды. Безнең йөриләр артистлар үзләренең ихтияҗларын канәгатьләндерү өчен. Алар эшлиләр башка төбәкләрдә. Бездә бар тәрбиячеләр, бездә бар пешкечләр, бездә бар пожарниклар. Без киләдек монда рухи ял итәргә. Чөнки монда килгәч инде bütün эшләр барсы да онытылып тора. Монда инде, потому что спектакльгә кирип китәсең дә, шуның белән үзенә бер ничек дип әйтим, менә монда үзенә бер семья барлыкка килә. Туган көн булсын, бәйрәм булсын, һәр вакыт ыешып, бер-беребезнең хәлен белешеп, менә хәзерге көндә дә шул 25 ел йөргәч әзрәк гаилә сәбәпләре буенча әзрәк калып тордым. Шунда да без бер-беребезне онытмадык. Менә дуслык кайда чәчәк ата. Чыннан да бүген коллективта талантлы яшьләр үсеп килә. Димәк, Нәҗибә Ихсанова, Әсәр Шакиров кебек олуг артистларга алмаш Ознакай сәхнәсеннән үк тәрбияләнә. Кичә барышында катнашучылар Нәҗибә Ихсанова турында истәлекләрне яңарттылар. Соңыннан укучылар катнашында квест уен узды. Егетләргә Ознакай халык театры безнең кунаклар алар ничә тапкыр гран-при алган? Бик дөрес җавап кабул ителә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ел сайын 26 гыйнварда Россиядә парлылар көне билгеләп үтелә. Бу көннең нигезендә иптәшеңә рәхмәт белдерү идеясе ята. Гашыйклар көннән аермалы буларак әлеге бәйрәм бүләкләр биришеп, бер-береңне котлау өчен түгел, ә бер-береңә вакыт җиткерү өчен төзелгән. Фәнни тикшерүләр күрсәткәнчә, иптәшегез белән кулга-кул тотыну яки кочаклашу сезне 20 минутка бәхетлерәк һәм яхшырак хис итә торган гормоннарны чыгарырга мөмкин. Ә бу исә үз чиратында стрессны җиңеләйтә һәм бер-береңә карата мөнәсәбәтләрне яхшырта. Парлылар көне турында тулырак бүген ваш лучший вечер тапшыруында карагыз. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.